телем татар теле, барча телдән тәмле тел. Көне-төне сөйләшсәм дә, кадри бетмәс ямьле тел. Үз телемдә сөйләшәм, фикеремне аңлатам. Күп укыйм һәм күп язам, үз телемне яратам. Шигырь язам, җыр җырлыйм, тел кадерен мин беләм. Туган телем яшәгәндә, көлеп яшәрмен гелән. Авылкайым урынлашкан Корбантау итәгендә. Бар аккошлар төяк иткән, шигырь җырларда данланган Агыйдел буйларында. Табигате аның матур, халкы уңган, данлы батыр, чит җирләрдә озак йөрмәс, туган җирен сагынып кайтыр. Авылымның безгә таныш күп гасырлык тарихы бар. Корбантау тау итәгендә Салават батыр кылычы табылган икән диләр. Җәйләр җиткәч Корбантавым гөл чәчәккә күмелә. Җиләк пешкәч барлык халык тау башына агыла. Мул сулы Агыйделдә рәхәтләнеп су керә, балык тотып ял итә, табигатьнең гүзәллеген хайран калып күзәтә. Талларда кошлар сайрый, берсен-берсе уздыра, күктә кояш елмая, көне буе кыздыра. Бормаланып аккан Агыйделем, челтер-челтер килгән чишмәләрем, туган җир дип, үскән җир дип, дөнья көткән тирин түккән газиз халкым. Сезне данлап, сезне зурлап, узып бара минем гомрем.